Тыңлайым. Рашид абай. Айы. Илге шаяқ ішларға өзеңіне бар. Бүгін мен дос қызларымда қонам. Яқшы. Tamam. Кому? А? Алло. Алло. Тыңлайым сізні. Вера Александровна, мен әлі бұл Рашид. Тыңлайым. Рашид. Баяғы мәселе бойынша театрға бару турында. Керек мекен соң бұл іш? Керек. Ярай. Мен ойлармын. Ойлама. Күт. Қазір барам. Келме. Кіргіз. Ильгиз Шайкович. Bu ne bulayım Rashid? Ильгиз Шайкович, ашуланырға үлгірішсің. Ос, ұтыр. Неге отырып оларға мүмкін? Айда кеттік. Райса ханым күн бойы әзірленіп күтіп тұра сенің есіңде дейді. Қоя Сания ханым? Сания! Сания юқ, ізлеме. Бірге келдік деген Ильгиз. Әйе, ол да қызында. Шулай болғаш. Ильгиз Шайкович, ұтыр әлі. Бізге сөйлесуге керек. Сөйлесіп отырышын шақырарыз еш. Нешенші тапқыр Қазанға келдің? Гүл қайлатып кірме кетесің. Райса абкали. Шақыра білмесің деп мен ұрышқа. Шақыру қызның иқласлығына шегім жоқ. Ләкин бүгін сізге бара алмайым. Өзің біләңгіне сөйлешесі сөзім бар. Ғажапсың. Бізде сөйлеші болмас дейсің міне. Райса ханым қаршында мен барысы турында да ашықтан ашық сөйлеш алмас едім. Сен артып долқылғанғансың. Рашид, не бар? Çünkü mena bu сөйлешу бик керек, бик mühim. Ильгиз Шайкович. Тыңлайым, достым. Сен отыр, отыр. Сөзі сон. Ильгиз Шайкович, хатırlайсың ма, партия мәктәбін тәмамлағаш, сені Қазанда қалдырдылар? Мені районға идеология бойынша секретарь етіп жіберділер. Қазанда қалдырға сен өзің тілемедің? Әйе, июньнің соңғы числосы еді. Район орта мәктәбінде үлгіргенлік аттестат алушылардан бір түркім ершілеріні ширам жерлерге затуға бағышланған тантаналы жиылыш бара. Трибунаға бір қыз көтерілі, әм Вылықсайым райком есіміне yazılgan гаризасын оқи. Аның саф тауышын бүтін салмы кептен кетіп тыңлай. Әмин, ол түнні менің көзіме үйкі кірмеді. Нешлерге сол, нешлерге? Башта әне шуын ой қайнай. Үзгеленген көңіл шуңа шашынып жауап сүлей. Нешік аны ширам жерлерге жібермей қалдырға. İkinci günü girten Вылықсайым райкомы секретарын шақырттым, халін аңлаттым. Білә мен ол қызны деп ойыген. Ләкин де әлі кешегіне барлық классташларын яткын жерлерін өзләштіріге шақырған активист қаны. Неше қалып қаласың? Келішіп бітәрмі дей. Районның 3000-нен артық комсомолы шынаның міне мында біз әйткен орында эшләуі керек дейм мен. Әм шунда біз Саняның өзін шақырып кетірәбіз де, аны РТС-ка культура тәрбие эшләре буенча инструктор итеп белгиләйбез. Шуннан мен аңа тәкъдим ясадым. Тик туй ясаган кичне, ул кичне мен қолымда мөлдерәмә тулы бәхет шарабы урынына ащы мәхәббәт газабы тудырылган кәсә булуын белдем. Ләкин моны Саняның үзенә әйтмәдем.
Saniya өзі де бұл турада сөз қозғатмады. Санияны бірінші көру білән туған хисләріме, антыма хыянат итәсем килмәде. Өйләнешеп 6 ай торганнан соң безнең кызыбыз туды, ләкин ул гомерле булмады. Шул кызчыкны җирләгән көнне без икебез ике урында төн уздырдык. Һәм шуннан башланды. Бу бүгенгәчә дәвам итә. Безнең алда сез бер-берегез өчен үлеп тора торган пар. Мин түзәрдә идем. Ләкин җир астыннан йөргән йыланны да сизәләр бит. Үзем генә сизеп йөргән, инде чынлап инанган нәрсәләр халык телендә керә башлады. Бәлкем, инде сезгә дә ишетелгәндер. Белмим. Мәсәлән, минем өчен син сөйләгәннәр яңалык. Үзеңнең аңа хыянатың юктыр бит. Бу юлга бассам, мин Саниядан бигрәк үземнең идеалларыма хыянат иткән булыр идем. Сания белән кушылуыбызга 12 ел инде. 12 ел хатын-кыз назы татыганым юк. Аңлыйм. Бер төб астында 2 дөнья яшибез шунда. Миннән акча сорамый ул. Затлы киемнәр алып кайтып бирсәм, кире какмый. Талашканыбыз, бер-беребезгә тавыш күтәреп эндәшкәнебез юк. Әнкәй дә энем дә аерырга, куып чыгарга кушалар. Әгәр аерыга куа башласаң, димәк мин барысы турында да белеп яшәгән булып чыгам. Котычкыч хәл бит. Райком секретары хатыны белән аерыша дип, бөтен район сөйләячәк. Ул минем бәхетем дә, бәхетсезлегем дә. Шулай бер чак Казанга китте бу. Көнче малай кебек артыннан килде. Очрамасмы бу дип көннәр буе урамда йөрдем. Юк. Кич белән ресторанда күрәм, өстәлдә Соня утырмасын. Тиз генә өстәлемне күчерим дисәм, шунда юк матур гәүдәле 30-35 яшьләрдәге чибәр икенче бер ханым. Сөйләшеп киттек. Врач-кардиограф булып эшли икән, фән кандидаты. Ире машина катастрофасында һәлак булган. Шуннан соң тормышка чыкмаган. Мин дә аңа үземнең гаилә драмамны сөйләдем. Ул мине аңлады. Ә соңыннан мин аны өенә кадәр озата бардым. Син ул ханымны күрдең, беләсең. Вера Александровна. Яшермим. Шул көннән башлап мин аларда еш булам. Әмма эш шуннан ары китми. Соня ханым моны беләме? Каян белсен? Нәрсәне белсен? Минем дә Вера ханымның да намусыбыз саф. Күрәсең, ярату ачу һәм үпкәләрдән көчлерәк. Әгәр син сөйләгәннәрне дөрес аңлаган булсам, сезгә Соня белән тавыш-тынсыз гына аерылышырга да... Киресенчә, безгә ниһаять кушылырга кирәк. Шулай ук хаталарын аңлап бер иманга килмәсме? Шулай ук баш иеп гафу ителмәсме? Мин инде ярдәм күрсәтә алам. Бик зур ярдәм. Мәсәлән, чакыртып сөйләшергәме? Илгиз Шәйхович, миңа эш урынын алыштырырга кирәк. Бик ашыгыч рәвештә. Әле бу районга күчеп эшли башлавыңа ел да тулмаган түгелме соң? Син мине яхшы беләсең, Илгиз Шәйхович. Мин дәрәҗә артыннан кумыйм. Моңа кадәр кая җибәрсәгез, шунда бардым. Нинди эш кушсагыз, шуны эшләдем. Мактаудан башка сүз ишетмәдем. Ләкин шул ук вакытта икенче секретарьдан югары күтәрелмәдем. Дәрәҗәң күтәрелсә, Саняның сиңа карашы үзгәрер дисеңме? Бу әлбәттә күпләр өчен сәер тоелыр. Ләкин күңел шулай куша. Миңа чыкканда бер укучы кыз иде ул. Шуннан соң институт бетерде. Ничә тапкыр курсларда булды. Ә мин һаман шул... Анысы безнең ихтиярдагы эш түгел, без солдатлар. Илгиз Шәйхович, син тәкъдим кертә аласың. Аласың бит. Әгәр инде тәкъдимең кабул ителми икән, үпкән булмас. Әйтик, кайда? Нинди эшкә дисең?
Көрші районға бірінші етіп. Михаил Федорович Маклаковны обкомға алачаклар деп бүгін өзің айттың. Мәсәлә шишілі ұста дейсің да. Аның орнына мыннан белгіленген кандидатура юктыр. Сен менен сөз алырға тырышасың, Рашид. Мен уйнамайм. Сөз берсең, аны үтәргә керек. Нәрсә біріншінің күйеген тарта алмаммын. Мен сенің кандидатураңны тәқдимді айттым дей. Әйтик, сені сайладылар да дей. Тик барыбер, өз тәртибіңні кірткенше ауыр болашақ. Чөнки анда бюро членнары бөтенесе дә Маклаков аламына күнеккән. Һәр кайсы диярлек үзенчә фикер йөртергә өйрәнгән кешеләр. Вилдановны гына ал. Вилдановның исеме бөтен республикага таныш. Рашев? Беләм. Тәҗрибәле совет работнигы. Төрле холыклы, төрле темпераментлы секретарьлар белән эшләгән кеше. Ни өчен әле ул минем белән генә уртак тел таба алмас икән? Мин алай димим. Нәрсә дисең соң син? Мин әйтмәкче булам, Маклаковның терәге эш кешеләре. Кемнең шулай түгел? Мәсәлә бөтенләй башкада. Бу минем соңгы бер өметем. Вера Александровна ни? Тизрәк аңлашуны теләйм. Шунсыз мөмкин түгелдер. Сезгә башта мәсьәләне уртага куеп сөйләшергә кирәк. Былай ишегезнең дә гомер заяга уза. Минем 12 ел сабыр итүемнең бер әҗере булырга тиешме, юкмы? Ярый. Мин Михаил Федорович белән бүген үк сөйләшермен, әгәр җай чыкса. Чыгарырга кирәк. Илгиз, аңла. Син булай бугаздан алма инде, Рәшит. Булды, ышанам. Хәзергә. Сүзне шушында туктатабыз, Илгиз. Рәйсә ханым, зинһар, гафу итсен. Хош. Үзгәргәнсең, Рәшит. Нык үзгәргәнсең. Я хош алайсың. Иртәгә көтәбез. Берәр булса үзгәргәнә түгел, яны белгән булыр иде. Мин һаман да түзәм, көтәм, турашам. Пока, дус. Я. Сау. Хош. Вера? Рәшит. Синең янга кергәндә, гостиница хезмәткәрләренә Илгиз шәйх штаб күрмәде. Вера. Ни булды? Бу нинди серле визит? Бернинди дә сер юк. Бары тик сиңа ярдәм итәргә дип кенә килдем. Рәхмәт. Рәхмәт, әйдә киттек. Кайда? Театрга. Театрга бармыйбыз, Рәшит. Ничек бармыйбыз? Шулай килештек ич. Хәтерлисеңме, кайдадыр яздылар. Америка президенты Авраам Линкольнга секретарь театрга бармаска киңәш итә. Президент театрга бара һәм... Мин президент түгел. Мин дә сиңа секретарь гына түгел бит, Рәшит. Туктале, Вера. Минем турыда берәр сүз ишеттерделәрме? Рәшит акыллым, сиңа бүген театрга барырга ярамый. Әйтик бардык ди. Шымчылар кебек икебез ике урында утырдык ди. Үз күзләребез белән Саняны һәм аның кавалерын күрдек ди. Яки күзгә күз очраштык ди. Син монда очрашуга әзермисең? Йөрәгең шушы сынауны күтәрә алырмы? Әгәр күтәрә алмаса... Вера... Син бер катлы көнчеләрдән түгел. Синең максатың тирәндәрәк. Сиңа Саняны күреп тә күрмәгәнгә салышу. Кайткач инде киң күңеллелек күрсәтеп бу турыда телгә алмау кирәк. Вера... Янәсе күр, мин нинди мәрхәмәтле һәм шәфкатьле була алам. Гафу итә беләм. Тик син генә һаман тәүбәгә килмисең. Шулаймы, Рәшит? Вера... Бүген син мин белгән Вера түгел. Яхшы, Рәшит. Олайса, былай сөйләшик. Саня каршында синең дә, минем дә намусыбыз саф. Шулай бит? Бар яктан да. Шулай булгач, нигә син Саня белән мине күзгә күз үй обстановкасында очраштырудан куркасың? Һәр җимеш үз вакытында өлгерә. Бүген син
Театрға шақырғай. Шешләремне рәтлейм деп күзгіге қараған едім. Біләсің ме кімні көрдім мен анда? Әнкәйні. Мұнан 15 ел элек үлген әнкәйні. Миңа уза қызым ғымырым. Уза деп бармақ яный. Ғымыр узуы қызғаныш, әлбәттә. Аның мағына сізге. Өзіңнен өзің қорқып узуы қызғаныш түгілме? Мен 12 ел шуңа қаршы күрәшәм түгілме? Қызғаныш. Шулай сен дә мені аңламайсың, Вера. Аңлайым. Шуңа күрә қызғанам да. Мен қызғаныш кіші түгіл. Бізнің бірінші танышу кешін хәтерлейсің? Йокларға орын жайып бергәч, менде сен шынлап та фәрештәме? Әллә фәрештә булырга омтылучы бір иблис кенәме дигән қызықсыны уянды. Хатын кыз бит, анабыз һавадан калган гадәтләр. Бәлкем, моңа синең берәр сүзең сәбәпче булгандыр. Бәлкем, күз карашың, бәлкем кулларыңның, сулышыңның кайнарлыгы, белмим. Тик шунысы факт. Икебезнең дә йөрәкләр урыннан купкан иде. Шулай бит? Вера. Барысын да сизеп яттым. Урыныңнан тұрып, неше мәртәбә яныма килмәкче булдың. Килмәдем. Ахрысы, түземем калмый, тәвәккәлләп койкың янына үзем бардым. Йоклаганга салышып, качып калдым. Вера. Төн буе сыкрап яттым. Шунда миңа кинәт тормышның тирән бер сире ачылгандай булды. Мин куркаклыкның, ялгызлыкның, караклыкның һәм тагын әллә нинди төшенчәләрнең мәгънәләрен аңладым. Шул төндә мин сине чын мәгънәсендә кызгана башладым. Вера. Яшырмыйм. Юатасың, тынычландырасың, иркәлисең, назлыйсың килгән минутлары еш була. Әмма инде бу әүвәл туган теләкләрдән нигездә аерыла. Вера, ниләр ишеттең син безнең турда? Кемне күрдең? Тагын ниләр белдең? Ни ишетсәң, шуны гына. Аңламадым. Син башта үзеңне үзең аңла. Аннан соң башкаларны аңлау авыр булмас. Башкаларым бер син генә минем. Әмин, кемең соң синең? Син? Эссе кояш нурлары хәлемне алганда, җиләс күләгәңдә ял бирүче мәрхәмәт ясе. Әминем, кемдер кояштан саклансын өчен күләгә генә буласың килмәс. Бу синең ихтыярың. Чөнки син үзең кояш. Шулаймы? Шулай ук каракта буласың килмәсә. Вера. Шәймиевтің Рәшит абый. Сәния? Сен ялгызмы? Ягъни ничек? Әйе, мин ялгыз. Гомумән алганда, формаль яктан... Бер көнне көтмисең дәме? Сине көтәм. Мин монда. Кайда? Сания. Яхшы кызыл синең, Сания. Син? Мин? Миңа бәлкем шкафка керергәдер. Юк, син утыра аласың. Әгәр принципка китсә, миңа кемнәргә килмәс. Утырырга түгәрәк өстәлләрегез күренми шул. Хуш, Рәшәт. Мин шалтыратырмын. Сания? Мин сезгә комачауламадыммы? Таныш булыгыз. Вера Александровна. Сания Гаязовна. Нигә кузгалдыгыз, Вера Александровна? Вера ханым врач. Беләм. Беләсең? Әйе. Ул бит республикада даны таралган кардиограф. Приемында булганым бар. Без Вера ханымның ире белән... Мәрхүм ире белән. Ничек? Кыскасы, без дуслар. Рәшәт Галич шулай дип әйтергә тели ахыры. Юк, әйе. Һәм мин сезне чәйгә чакыра килгән идем.
Бик рәхәтләнеп барабыз, Вера ханым. Бүгенме? Сания, без бит башка урынга шандырдык. Хәер, шулай шул. Без башка урынга барырга тиеш бүген. Нишләмәк кирәк? Алайса, икенче вакытта рәхим итегез инде. Үзем өйдә булмаганда, апам һәр чак өйдә. Ул мине чакыртып алыр. Рәхмәт, Вера ханым. Сезнең кунакчылыкны белә идем. Ләкин без иртәгә китәбез инде. Саняның каникуллары бетеп килә. Хәерле төн. Тыныч йокы сезгә. Һәм хәерле юл. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Хушыгыз. Мин бик шат, Рәшат абый, синең өчен. Бик тә шатмын. Көтә идем, ышана идем. Бик аз гына сизенә дә идем. Ихлас шатмын. Мин дә бик шат синең өчен. Бу үзгәреш куандыра мине. Мин һаман шул... Алай дисәң, мин дә шул ук. Әлегә бернинди дә үзгәреш булганы юк. Иртәгә инде бар да хәл ителер төсле. Зинһар, бүген үк хәл ителсә иде. Нигә сузарга? Әйдә, алайса киттек үзләренә. Киттек? Шын әйтәсеңме? Кайчан алдаганым бар. Ярый. Тик икебезгә генә кагыла торган мәсьәләләрне монда ук хәл итеп бару хәерлерәк булыр. Онытма, безнең арада бернинди дә мәсьәлә торганы юк. Димәк, минем сине ни өчен яратмавымны да, 12 ел синнән нәрсә көткәнне дә белеп яшәдем. Туктале, Сания. Син ни турыда? Гомеремдә беренче күрәм синең булай усал сөйләшүне. Син һаман күрсәтмисең усаллыгыңны. 12 ел шуны яшерергә тырышасың. Мин бит барында беләм, Рәшат абый. Барында аңлыйм. Миңа нигә өйләнүеңне дә, нигә чүпне өйдән чыгармавыңны да, миннән нәрсә теләвеңне дә барында. Ләкин көтмә. Мин синнән мәңге гафу үтмәчәк түгел. Һәм син миннән рәхмәт сүзе ишетәчәк түгел. Мин күнектем моңа. Юк, син күнекмәдең. Еллар узган сайын син ул рәхмәтне таләпчәнрәк көтәсең. Әмма юкка, Рәшат абый. Чөнки минем гаебем юк. Син миңа гашыйк булганга мин гаеплемен? Син теләгәнчә, син көткәнчә булып чыкмавына мин гаеплемен? Нигә син минем узганым белән өйләнгәнче кызыксынмадың? Нигә син минем беренче мәхәббәтем турында ишетергә дә теләмәдең? Көчле идең. Көчлеләр көчсезләрдән йөгең авырмы дип сорамыйлар. Алардан көләләр генә шул. Хәзер инде мин көчсез, син көчле булдыкмы? Син көләсеңме? Син тагын да көчлерәк. Ләкин мин дә күпме гомер алып килгән йөгемне ташламаячакмын. Син миннән үзеңнең олы җанлы булуың, дәшмәүче, түзем рыцарь булу өчен түләү көтәсең. Онытма, мәхәббәт сатылмый. Ник дәшмисең бер сүз? Ник каршы сүз әйтмисең ичмасам? Менә карап торам. Чынлап та дим, шул чакта буып кына ташлыйсы калганмы? Куркак иш син. Ул чакта мин әле сиңа хыянат иткән кеше түгел. Сабыйлык гынаһы кылган һәм шуны зур бәхетсезлек санап, үземне үзем газапка салучы бер җүләр генә идем. Мин сиңа күпме газап китердем. Шунда да бит бер ышкынып китә алмыйсың. Ихласың өчен бәлки гафу иткән булыр идем. Сук ямакка. Нигә кирәк? Син үзең газаплыйсың. Мин шуннан канәгать. Тукта, ничек дидең? Минем
Газапларым сиңа рәхәт бирәмени? Бу кадәрен көтмәгән идем. Мин сине газапларыңнан коткарасым килеп, үгетләгән булам тагы. Миңа шул газапларым белән яшәү кызык. Бу беләсеңме нәрсә дип атала? Ярату бу, Сания. Теләсә ничә. Әмма ярату бу. Нәрсә? Тагын бергә кайтыйк дигән сүзеңме бу? Кайт, мин эшләр идең. Менә бераз эшеңне бушаттың, тынычланып калгансыңдыр. Бу беләсеңме, бик оригиналь формада гафу үтенү булды. Гафу үтенү? Минемме? Синемме? Отырыгыз, иптәш Фәрәшев. Отырыгыз. Рәшәт Галиевич, Мәйеп. әгәр сезгә урылмаса, мине Габдулхак Шакирович дип әйтсәң диде. Иптәшлектән качмакчы буласызмы? Мөмкинме соң? Без бит бер йөкне бергә җигелеп тартырга тиешле кешеләр. Әлбәттә, сез төпкә җигелергә тиеш. Без инде мич атлары. Үзегез шуларны да белгәч, булай салкын каршылавыгызның мәгънәсе аңлашылмый, иптәш Габдулхак Шакирович. Бу сүзегез белән сез безне рәнҗетәсез, Рәшәт Галиевич. Әгәр беләсегез килсә, сез киләсен ишеткәч тә, мин коммуналь хуҗалык мөдиренә генә ышанмыйча, сез торачак бу квартирага ремонт ясауны үз карамагыма алдым. Әни өчен әле эшне нәкъ менә шушы квартирада башладыгыз. Сезгә беренче көннән үк күңелле булсын, ошасын өчен. Аннан соң сез ялгыз кеше түгел бит. Хатыныгыз белән эшли һәм яши торган урыннарыбызның хатыннарыбызга ошау-ошамавы зур фактор. Сез шул кеше икән. Димәк, сез мине хатын көен көйләп, хатын сүзе белән йөрүче дип беләсез. Юк, алай дип белмим. Ничек дип беләсез? Сездә мәзәк кеше икән, Рәшәт Галиевич. Һәр әйткән сүзгә бәйләнәсез. Бәйләнмим, Габдулхак Шакирович. Минем чынлап та беләсем генә килә. Безнең сотрудниклар арасында нинди сүзләр йөри икән? Сүз йөртерлек арабызмы бит әле? Димәк, сүз булачак. Ансы инде сезнең үзегездән. Юк шул. Яхшы эшләсәк, яхшы диярләр, яман эшләсәк, кем мактар икән? Әгәр дә сүз була икән, ул безнең гаилә иминлеге мәсьәләсенә кагылачак. Гаилә иминлегенә? Габдулхак Шакирович, сез барысы турында да ишеттегез һәм бик яхшы беләсез. Әйе, безнең гаилә бәхетебез юк. Дөресрәге, әлегә кадәр булмады. Үтенәм сездән. Зинһар ул мәсьәләне принципка куймасыннар һәм эш белән бәйләмәсеннәр иде. Алар икесе ике нәрсә. Сез аңлыйсызмы мине? Аңлап җиткермим. Аңлаган кадәресе өчен зур рәхмәт. Инде эш турында сөйләшкәндә, Габдулхак Шакирович, кайсы председатель нык утыра? Гомумән, һәр кайсына характеристика биреп чыксагыз иде. Бу сорау сезне гаҗәпләндермидер? Юк, әлбәттә. Яңа урынга җитәкче булып килүче кеше өчен гадәти сораулар инде бу. Шулай да бигрәк кемнәр кызыксындыра сезне? Әйтик, менә Корыч кулда кем? Сөләйманов дигән егет. Потомственный председатель. Әтисен алыштырды. Игенчене кем өстери? Игенчене өстерисе юк. Орденлы колхоз председателе. Үз авылларыннан элекке мәктәп директоры. Ишкәнегез юк микән? Аның сүзләренә язылган җыр да бар. Артист димәк. Шагыйрь. Гаҗәп. Бер дә гаҗәп түгел. Гомумән җитәкче урыннарда эшләүче кеше ниндидер дәрәҗәдә шагыйрь һәм галим булырга тиеш. Ә менә 1 май колхозы кем кулында? Халык кулында. Үзегез әйткәндәй сүзгә бәйләнмәгез. Председателе Рамай Ибрахимович Вилданов. Элек бригадир булган, хезмәт герое, Верховный Совет депутаты. Туган елын тагын хәтерләмим, ләкин миннән яшьрәк, сездән өлкәнрәк.
Хатыны тауық фермасында эшли, бір кызлары бар, быел институт бітіріп кайтырга тиеш. Сіз меннен көләсіз. Жауап бирәм. Мен сырыйм, артык шапырынмыйма. Yıllar boyu gazet bitlerine düşmeyi, başa eğlenmeyme. Yok, Рамай Ибраһимович шандайлардан түгел. Kararбыз. Күрерсез. Sizden apırıstı başıyık var. Ашик. Sebep? Күчле йораты. Arımagan beni. Barır şeması var mı? Әлі ол тағын бір 10 ел шул жекне тарташақ. Ol bit indi 49. yıldan birleşliyken. Білесіз бі нәрсе? Ол бірінші май колхозын коммунизмге алып çıkмыйша қамытны салмайм дей. İsənmisiniz? Исәнмісіз сіңілім? Siz tanışlar mısın ya? Bu abi raiisполком председателі Абдулхак Шакирович Варяшев өзі бұла. Әйе. Келген күні таныштырған едіңіз. Исәнмісіз, абай? Біз сізге көмеш аламайбыз ма? Yok, отырыңыз. Мен үстімні генә алыштырайын да шығам. Қонақны ташлап çıkмайдар сен ya. Biz бұлайда енді шақты кеттік сені. Отыр. Менде йомышығыз бар еді міне, Рашид абай? Йомыш юғанысы. Олайса неге күттігізсің? Міне шәй ішерген. Ярый. Сыңладық та бұғай. Танышу хұрметіне білер юмкігіна тұтып та мен кетейм. Мені де қаршығым күтәдір. Рахмет ес. Тыныш қызмет, сәлемет тұрмыс үшін. Яхшы тіләкләрегез өчен рәхмәт сезгә, абай. Тик тыныч хезмәт һәм сәламәт тормыш дигәнне һәркем үзенчә аңлый түгелме? Үзенчә аңлый. Әмма заман җәмгыять кануннарын боза алмый. Әгәр боза икән, ул гомере буена үзен газапка сала, шулаймы? Ихтимал. Рәхмәт сезгә, абай. Менә ничек тиз аңлаштык. Сания ханым, иртәгә кич Хаҗар апаң белән сезне көтәбез. Ул инде Рәшат Галиевичкә әйтте. Рәшат Галиевич риза. Сезнең генә ризалык кирәк. Әгәр шулай кирәк икән, мин риза. Саулығыз. Сәғат ертеңгі 6:00-га бюроға қалды. Сау. Ташлыйсың шулай бой деюіңді, конце концов. Миңа шулай уңай. Нигә кәефең юк? Эшеңдә күңелсезлек булмагандыр ич. Тамақ елға баласыйды. Кухняда. Үзең җылытасың инде. Минем почтага барасым бар. Бу вакытта Переговорга заказ биргән идем. Әтине чакыртам. Кая, ишек ачкычын бир әле, Рәшит абый. Нигә моннан сөйләшмисең? Илә телефон буш тора ич. Анда уңайрак, бар да күз алдында. Я, бир инде ачкычны. Сания, соң бит инде. Булса, Йокла, йөрмә. Рәшат абый. Каршы килмә, үтенәм. Мин дә үтенеп сорыйм. Сания, беренче көннәрдән үк минем авторитетны сатма, зинһар. Миңа эшләргә дә кирәк бит. Син нәрсә, Рамай Ибраһимович? Ишеткәнсеңдер иш. Сен киткән икән. Абдулхак Шакирович. Минем гомердә күп секретарьлар алмашынды, барысы белән дә уртакты таптым. Нинди кешесең бу? Анкета данныйларынан башка мин дә әллә ни белмим. Эшли башлагана күпме? 1 еллык тынычлыгымны алды. Бәлки бу яхшыдыр. Бәлки без чынлап та тынычлыкка бирелгәнбездер. Миңа калса ул эш өчен яна. Эш өчен дирли. Ничә көн инде алны белми бер хуҗалыктан икенче хуҗалыкка чаба. Саңаның вак мәсьәләләр белән мавыгып, сәүдәгәргә, экспедиторга әйләнеп калуы бар. Абдулхак Шакирович. Син Маклаков кебек кеше көткән идең дә, андыйларны бездә күп тотмыйлар. Хәзер югары үрләтәләр. Көтик, түзик, карыйк. Ишеттең бит. Ничек итеп сөйләшә ул? Гаеп миндә дигән сүз куертма. Мин сине ничек тә йыкмаска тырышырмын. Хайır, дөрестлек синең якта.
Сен өзің де йығылмассың. Қазір отыр, тынышлан, күт. Мына жаға. Өзі көтерек ұштыш. Үстәп тағын неше центнер бердің сыңа? 3000. Фуражға аз қаламы? Аз қалса да, bu isteme planında öterlik rədd var bizden, Qapıqaq Şakirich. Lakin birden yoqqa qatı verilip taşladı bit o. Rəncitdi. Yoxsa men bit ona kirli-mırlı söz de etmedim şekilli. Planını da, isteme planını da arttırıp ötedik. Manasını azırak kim etip bolmayı mı? Qışlısı da var bit deyip gün aytdım. Şuna ne de bit o? Өзіңіз şahit. Ғафу етіңіз, Рашид Залиевич, мен сізді дұрыс аңламағанмын. Бұл абы? Болмайды. Дұрыс аңлара керек. Барыбыз да бір іш үшін янабыз. Мәм не іштергесің қазір? Статут правлениyadan соңғы 3 айлық данныйларын алып меңа керегіз. Бүгін мі? Әзір. Яқшы, яқшы. Роман Ибрahimovic, мен сізні көптен иқтирар етем. Ләкин сіз бүгін аяғын үз юрғанына ғана құрап созған кішіге ұқшадыңыз. Келішмей бұл сізге, келішмей. Ел масштабында ойларға керек. Ярамай алай. Дұрыс сіз бересін бергенсіз. Ләкин бит аласын да жетерліп алғансыз. Ойлағыз. Әлі дан күләгәсіндегіне яшап, саяси сизгірлігіңізді юалта башладыңыз мı? Как так? Саяси сизгірлік болмасам менің. Қапыqaq Шакирович, siz айтыңыз әлі. Тоқтағыздар, бұл нән деген сұстағы? Мен нәрсе айтайым, Роман Ибрahimovic. Сіз енді сыналған кіші. Әгер Рашид Галиевич сізден не де болса тапқан екен, демек өз сөзіне өзі жауабын да берір. Жауабын береміз. Біз жауаптан қашмайбыз, Қапыqaq Шакирович. Нажин ясамаңыз меңа. Бик яхшы. Біз нәқ шындай жетекші келуін күттікті. Қошығыз. Қошығыз. Қошығыз, Роман Ибрahimovic. Қошығыз. Жеткерілген задание удар 5 күнлікті еш сөзсіз өтәдірге түйір. Роман Ибрahimovic, мұны нәрсе отырыңыз әлі? Отырмын. Дұрыс біз бүгін икебіз де қыздық. Балық тұтқанда суғашыланмай болмай көресің. Ләкин біз бет бірге ішлесек кішілер. Ғафу етішейік. Сіз мені, мен сізді. Боламы? Соң планым өтерсін, оның үстеуіне планнан тыш 2000 центнер сат, шының үстеуіне 3000-ға жеткірсіндер. Аны да өтәмін деген сіз ауыздан шықмасын, азырақ кеметіп болмаймын дегенге, ескі ауыздан яңа сөз дегендей. Сені ұзындырғанлар емеш. Әлі тағын үстеуіне саяси сизгірлігін юғатқан кіші есімін көтер. Сіздің турыда, Роман Ибрahimovic, мен мұнда келгенші да бек көп ешеттім. Тәжірибәлі ұста жетекші көз алдыма кетердім мен сізді. Бұл районға тақдим жасағашта ең бірінші сіз еске түштіңіз. Көп язды бет сіздің турыда журналист қалғы. Әміна бірінші шырашу. Бұлай танышырға керек түгіледі бізге. Екіміз де тәртәміз зиріктен бүгіп жібердік бұғай. Анатайық, бер қолымды. Мәна бұл кішіше танышу. Yok ise көңілге тиер отырған еді. Роман Ибрahimovic, әнеге мына қазір, икәугіне қалғаш, тегіне, әзірек кеметуні сұрамайсыз. Әнеге сұрарға? Өтейбіз аны. Тек қышлыса бар. Қыш ызын бейт, қыш. Мал көп, мал. 1000 центнерін ташларбыз, қанағат мı? Қанағат болмаған қоя. Ой ярымлық фураж еш ол. Тек, Рашид Галиевич, бұл турада сіз алдағы бюрода айтсаңыз еді. Кеметтік деп, жоқса башқа председательлер... Нәрсе? Біздің председатель қалқы мәзәк бейт ол. Өз ауызыңыздан ешітсе бір сөзді айтмас. Әмма шитләтіліп ешітілсе... Ғажап. Бірді ғажап түгіл, бек табиғи қар. Кстати, колхоз председательлері турында үз фикіріңізін айтсаңыз екен, Роман Ибрahimovic. Рашид Галиевич, ғайыптамаңыз мені, мен пайғамбар түгіл. Оларға бәйір алмайым. Аннан сөйлесім де келмей. Әр председатель өзін шашлы, рас ма? Бір тірлішлеген бір гына председатель да жоқ. Мақсат бір болса да, оңа келу yolları тірліше. Рас?
Her председатель o'zincha keladi. Dürüst. Ama men kishi olarak nindiler deb so'rayman. Hey, arısı da kishi. Kishiliksiz kishini председатель etib qo'ymaylar hozir. O zamonlar o'tdi. Ey. Ağır bulur bizga bir-birimizni anglao. Bo'lmas. Masalan, menga qay bir narsalar ochiqlandi shekilli. Ya'ni Шаймеев тыңлый. Так. Так. Яхшы. Хәзер мин кабинетка керәм. Сезнең белән сүз бетмәде, көтегез. Kıtam. Рамай абай. Нәрсе? Рамай абай. Харус. Sen ne işler yürüyorsun bunda? Sen boşqa председательләр әллә кайчан кайтып киттеләр инде. Син һаман чыкмыйсың. Ne gerek? Kol koyarga mı? Юк. Дуңгызларын тапшырдык та кайтып барабыз. Машиналарга не тияргә? Silpaga kağıldınız mı? Товар кайтып җитмәгән. Кичкә кадәр көтәргә куштылар. Kütüşçülerge utun tiyap bulsa da kaytığız. Kara doktor. Baş zayıflık bilen tağın nerse gelip çıktığına da sizden. Нигә? Үзе сөйләмәдемме? Ama benim senin ağızdan iştesim kile. Deyip durursun söyle. Яңа елга терлек продуктлар җитештерү буенча колхозларга планнар билгеләп утыра иде. Son? Шунда үзебезнекен күрдем. Aha. Безнең үзебез алган йөкләмәләрне гел үзгәртеп бетергән. Bitirse. Бетерсә дип, безнең терлек продуктлары сату буенча 5 еллыкка ныклы планыбыз бармы? Бар. Нигә тагын мөгез чыгарып утыралар анда? Авыл хуҗалыгы идарәсендә. İdare tirgap yürek kamay konmuy. Sen öz işin turunda kaygırt. Rezerv yağın kara. Kalganına min cevap verimin. Бер башка гына җавап бирү кайчак авыргарак туры килә шул Рамай абай. Şolguna mı? Шул гынамы дип, Нәсимә райкомга жалоба язган булырга тиеш. Nega başta okşundan başlamadın? Соң мен беләсеңдер дигән идем. Yarar atsın da bilirmin. Bilişim burçulma. Var kaytırız. Исәнмесез, абай. Sağ olun. Ярый, улакта мен киттем, Рамай абай. Otanı tiyerden etmemiz. Яхшы. Kim oldu bu? Bizden zootexnik. Ömerov. Так. Рамай Ибрahimovic. 3000 центнерni bir atnada topshirib bitirish uchun o'z mashinalaringiz gina yetarmi? Haligine? 1,5 taşlayız degan edik siz. Рамай Ибрahimovic. Ol ipi menga tugul. Barisi da gramına qadar davlatga. Ba, ertangi aql kishga yaramagan deya turgan edi bizning atkay marhum. Hallar minutlab o'zgaradi hozir. Ochlik topshirish kerak. So'ng haligine kirishdik ish. Bizning plan o'targan. Bizni qisuv durust tugul bit endi. Rashad G'aliyev. Anisi bizga qoldirgiz qo'shilgan ishlaringiz. Bir oldina bosasiz kelmasa. Anlaşıldımı? Anlaşıldı. Rashad G'aliyev anlaşıldı. Byuro bilan o'qitmag'iz. Raykom byurosi Bukay tugul. Ахмат Сафа абзый, өлшеуге өзің басып тұрмайынды, пожалуйста, ашлығыңнан өлшек. Элекке елларда болса, қапшық ауырлығы үшін үсті өтіп, жофалайлар, я қазір 370 болған бұл. Алғанын қайшан аласыз? Біраз сабыр етіңіз енді. Алғанын іш етек. Әгер қазір алып қалмасағыз, бұл сорт бұдай сізге тәтімейшек. Неужели бүтін секретін ашып салырғайын сізге? Әгер председателінің өзі білен сөйлессек, Кеше 20 машина тияп кетті ме? Бүгін келіп, тағын шулай тиеселер. Тағын істеме план алып қайтқан бей. алмаса нeye? Ол тәти көрінәсі келіп план үстәті. Әмин страдайттарға ма? Нәрсе var Ahmet Safa abzey? Нәрсе дағылысың? Бәй, икмәкнің жаңғысын алып бітіріге құшалар. Бүгінгі сүкінде не істеймен аның білен қоя қойын? Kim kışlı seni?
келесі елға алырсың. Yok, indi iптәш киләсе елга калдыру юк. La, хайван. Әйдә, кеттек. Иә. Нешлейбіз иптәш Вильданов? Сіз район газетасы редакторы. Қайтып газетағызны шығарыңыз. Газетабызны. Ие, газетабызны шығарыңыз. Ә менің енді колхоз председатель боларақ өз ішлерім бар. Салам яндыру белән нешлейбіз? Салам. Ақша ишу. Ақшаны яндырмыйлар. Салам үйіліп іскіртке қойылса гына ақшаға өрілә. Былай шуп. Ипинең шын тәмен білген кішілер ішләп тапқанны ут түртіп яндырға хақым yok менем. Игенші боларақ бір, коммунист боларақ мыңда бір тапқыр хақым yok. Саң управлениедан шулай қушылғаш мен нешлейм? Мана шул. Мана шул нәрсә үтерә безне. Миннән истәге абзый нәрсә әйтсә, йомышчы малай кебек чыгабыз да йөгерәбез. Имеш, белми әйтмидер. Син бит районда беренче ел гына түгел. Белә торып, ник риза булдың син салам яндыру фикеренә? Саң бит иптәш Урмакаевны беләсез бит? Ник Урмакаевка шуны әйтмәдең? Иптәш Вильданов, мин бит... Тукта. Рәшәт Галич беләмесең, пожарныйлар алган бу йөкләмә кебек нәрсәне. Оннан сорамыйча Урмакаев бер нәрсә дә эшләмәс. Андый кеше түгел. Мана шул инде. Нишләп әйтсәң дә шул. Бая мин әйткән нәрсә. Рәшәт Галиевич яңа кеше. Жәллим мин аны. Сезнең кебекләр өчен җавап бирергә туры киләчәк аңа. Рамай Ибраимович, үпкәләмә. Служба. Сөйләшүләрне райкомга җиткерми булмас. Тик үзеңнән арттырып сүз өстәмә. Сезнең братлар ансына аста. Сау булыгыз, иптәш Вильданов. Пока.